Исәнмесез, эфирдә оңайлыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Авыл хуҗалыгы үсешендә нинди яңалыклар көтелә? Алдынгылар хәрәкәтенең район бүлеген ачу өчен нәрсә кирәк? Әлмәт районында мәдәният гел үсештә. Быел Татарстанда мөгезле эретерлек үрчетүгә киткән чыгымнарны компенсацияләү өчен 83,3 миллион сум күләмендә яңа ярдәм чарасы кертеләчәк. Сөт җитештерүне стимуллаштыру өчен 1,3 миллиард сум субсидия каралган. Ул узган ел белән чагыштырганда 112 миллион сумга күбрәк дип хәбәр итә Татарстанның Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы матбугат хезмәте. Әлеге яңалыкларны Әлмәт районы яссылыгына Рәдифә Нугманова куеп карады. Быел республика хуҗалыкларында мөгезле эре терлекләрнең санын 643 мең башка кадәр җиткерү планлаштырыла. Шул исәптән сыерларны 228 меңгә кадәр. Бу 2022 ел күрсәткечләреннән 2260 башка күбрәк. Бу хакта Татарстанның Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Республика Дәүләт Советының экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты утырышында хәбәр итте. Сөт җитештерү үсеше 1,5%-ка, ит һәм йомырканы 1%-ка арттыру планлаштырыла. 22 мең башка исәпләнгән 24 күчмә объект һәм 2 мең башка исәпләнгән 5 яңа объект. Шулай ук 16 районда 21 азык үзәге төзү нияте бар дип планнары белән уртаклашты Марат Җаббаров. Узган елда Татарстан тарихында беренче тапкыр барлык категория хуҗалыкларда 2 миллион тоннадан артык сөт җитештерелгән. 520 мең тонна терлек һәм кош ите сатылган. Бу саннарда Әлмәт районының өлеше зур булмаса да бар. Безнекеләрнең максаты бу күрсәткечләрне арттыру. Моның өчен күмәк һәм шәхси хуҗалыкларда сөт җитештерүдә стимуллаштырырга җыеналар. Шунлыктан субсидия күләмен узган ел белән чагыштырганда 112 миллион сумга арттырачаклар. На начало года у нас сельхозпредприятия выдержали поголовье 102% по поголовью количества, в том числе коровы 100% выдержали поголовье, это 2120 голов у нас. Вот. Январь закончили мы по производству молока с 112% результатом в сравнении с периодом прошлого года. Моннан тыш нәселле терлекчелеккә ярдәм итү өчен 1 миллиард 289 миллион сум юнәлдереләчәк. Шуның 1 миллиард 113 миллион сумы мөгезле эре терлекнең нәселен яхшыртуга тотылачак. Будет поддержка в количестве на строительство мини-ферм. Это 600 тысяч до 8 голов коров, 300 тысяч это до 5 голов коров. Также поддержка будет производиться на покупку нетелей, коров. Это как товарного, так и племенного поголовья в размере 60 и 70 тысяч соответственно. Сөз уңайыннан Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы агро-стартап грантын алуга дәгъва кылучыларны сайлап алу конкурсында катнашырга гаризалар кабул итү башлый. Грант крестьян фермер хуҗалыкларын булдыру һәм үстерү проектларын гамәлгә ашыру өчен бирелә. Бу турыда министрлык сайтында хәбәр ителә. Гаризалар һәм документлар 2023 елның 27 гыйнварыннан 27 февралена кадәр Казан шәһәре Федосеев урамы 36 йорт 3 кат 307 кабинетта кабул ителә. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Узган елда республикада авыл ипотекасы программасы буенча 620 йорт төзелә һәм сатып алына. Сельская ипотека программасы 3 ел гамәлдә һәм Татарстанларда аңа ихтыяҗ бар. Ел нәтиҗәләре буенча ипотека бирүдә безнең республика әйдәп баручы регионнар эшлегенә керә. Программа гамәлдә булу вакытында 7,1 миллиард сумга 3000 ипотека бирелә. Цифрлаштыру кысаларында Татарстанның Росреестры авыл ипотекасын теркәү буенча ведомствога электрон форматта килгән документларны теркәү буенча оператив эш алып бара. Специалисты нашего ведомства стараются в кратчайшие сроки провести правовую экспертизу и зарегистрировать право собственности. Вдобавок, благодаря реализации в Татарстане проекта «Ипотека за 24 часа», сроки регистрации сельской ипотеки сократились до 1 рабочего дня. Бүген 16 февраль иртәсендә Урсала микрорайонында янгын чыга. Совет урамында урнашкан шәхси йортның мунчасы яна. Янгын мәйданы 6 квадрат метр тәшкил итә. Бәхеткә һәлак булучы һәм зыян күрүче кешеләр юк. Янгын сәбәпләре ачыклана. Коткаручылар Әлмәтләрне сак булырга чакыра. Калабызның Совет урамының бер өлешендә хәрәкәт ябылачак. Сәбәбе Әлмәт фәнни тикшеренү һәм укыту үзәге булган кампус объектына магистраль су үткәргечләре сузу. Төзелеш буенча эшләр 16 февральдән 10 мартка кадәр башкарылачак. Шуңа бәйле рәвештә Әлмәт районы юл хәрәкәте дәүләт инспекциясе теркәү имтихан бүлегенә илтә торган автоюлы ябык булачак.
Әлмәттә балалар юл транспорт травматизмын кисәтүгә юнәлгән светофорик 2023 шәһәр смотр бәйгесе кысаларында Планета детства 2 номерлы балалар бакчасында җәяүлеләр мәктәбе һәм юлда йөрү кагыйдәләре белемен ныгытуга бәйле чаралар узды. Балалар уен формасында юл билгеләрен, җәяүлеләр кагыйдәләрен, яктылык кайтарушы элементларның кулланылышын белүләрен күрсәтте һәм ныгытты. 58 номерлы Шаян нәниләр балалар бакчасында узган очрашу барышында балалар фликер ясады. Алар белән тикшеренүләр үткәрде, кулланылышларын белде. Шулай ук самокат, велосипедта йөрүчеләр кагыйдәләре белән танышты. Убырлы карчыкны куркынычсызлык кагыйдәләренә өйрәттеләр һәм үзләренең куркынычсызлык мәктәбенә кабул иттеләр. 56 номерлы Крепыш балалар бакчасында исә в стране дорожных правил исеме астында квест уен узды. Балалар юл транспорт травматизмын кисәтүгә юнәлгән светофорик 2023 шәһәр смотр конкурсы кысаларында оештырылган чарада балалар һәм әти-әниләр квестның барлык нокталарын узып, бергәләп төрле биремнәр үтәде. Азактан әңгәмә үтте һәм нәкъ менә әти-әниләр юлда үзеңне дөрес тотуда үрнәк булуын ассызыкладылар. Әлмәтлеләргә движение первых алдыңгылар хәрәкәтенә кушылып, үз районда беренче бүлекне булдыру өчен мөмкинлек барлыкка килде. Ой азагында башкалабыз Казанда узачак беренче остазлар слетында катнашырга була. Программа тәмамланганнан соң 3 ай дәвамында дистанцион рәвештә 15 адым узып, алдыңгылар хәрәкәтенең беренче бүлеген ачу һәм аның эшчәнлеген килә өчен бушлай укыту программасы булдырылган. Движение первых алдыңгылар хәрәкәте балаларны һәм яшьләрне җәмгыятьтә яшәргә өйрәтүче, дөньяга карашны илебезнең рухи һәм әхлакый кыйммәтләрен формалаштыруга юнәлгән. Хәрәкәтне үстерү Татарстан Республикасының һәр районында җирле бүлек оешуны күздә тота. Район масштабында берләшә башка клублар белән һәм республика масштабында. Шул хәрәкәтнең төрле юнәлешләр бар. 12 юнәлеш билгеләнгән Россиядә. Ләкин без монда шулай ук 13-нче юнәлешне дә булдырдык. Ул туган телләр һәм милли традицияләр саклау дигән юнәлеш. Остазлар программасын формалаштыру максаты белән 26-27 февральдә Казанда Татарстанның алдыңгылар хәрәкәтенең беренче остазлар слеты узачак. Ул бушлай укыту программасын үз эченә ала. Катнашучылар движение первых фәлсәфәсе, эшчәнлекнең төп юнәлешләре белән танышачак, алдагы үсеш юлын аңлаячак һәм заманча җитәкчелек алымнарына өйрәнәчәк. Профессиональ дәрәҗәдә программаны тормышка ашыруда кызыксынган 21 яшь тулган татарстанлылар слет катнашучылары була ала. Гаризалар университет таланты сайтында кабул ителә. Республикабызның төп байлыгы күп милләтле халыкларның тарихы һәм гореф-гадәтләре. Агымдагы ел республикада милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы дип игълан ителде. Аның кысаларында төбәгебездә күп төрле чаралар оештырылачак. Хәер, районда башкарылган эшләр күптән инде бүгенгене үткәнебез белән тоташтыра. Татарстан халкы бай тарихлы мәдәни мираска ия. Татарлар, руслар, чуашлар, мордва һәм башка халыклар ата-бабалары тарихын барыннан да элек фольклор иҗат рәвешендә саклыйлар. Әлмәт районының барлык торак пунктларында диярлек үткән белән киләчәкне тоташтыручы күпер булган фольклор ансамбльләре эшләп килә. Араларында халык исемен йөртүче 34 иҗат коллективы, үрнәк статусындагы 3 балалар коллективы бар. Әлмәт районында гына да мәдәни учреждениеләр саны 54. Алар тарафыннан узган елда 8000-гә якын чаралар уздырылган. Бу уртача күрсәткечләр буенча бер клубка 154 чара туры килә дигән сүз. Районда 703 клуб оешмасы эшли, аларга 12000-гәчә кеше йөри. Хисап елында мәдәни ял учреждениеләр тарафыннан 12620 мәдәни масса күләм чара үткәрелгән. Аларда 995153 кеше катнашкан. Әлеге коллективлар элеккеге традицияләрне генә торгызып калмый, бүген дә аларны көнкүрештә куллана. Мисал өчен көзен безнең иҗат төркеме Яңа Нәдер авылында каз өмәсендә катнашып кайткан иде. 2013 елдан районда милли мәдәниятләр көннәре үткәрелеп килә. Өстәвенә ел саен бездә Кама Арьяга чуашларының Учук фестивале, халык җәүһәрләре фестивале уза. Әлмәтлеләр шулай ук күршебез Азнакай районында уза торган Чатыртау җыенында, Лениногорск районының Мордва Кармалкасы авылы территориясендә оештырыла торган Балтай бәйрәмендә дә катнашып киләләр. Радифа Нугманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 15 февральдә Әлмәтнең нефтяник хоккей командасы Горняк УГМК командасы белән уйнады. Көндәш плей-офф зонасына керми һәм Петров кубкын уйнатуга юллама алу өчен актив көрәш алып бара. Матчның беренче 20 минутында тамашачылар тигез уен күрә. Константин Суслов керткән алка исәпне ача һәм 3нче периодка кадәр 1-0 исәбе үзгәрешсез кала. Икенче 20 минутлык башында Ислам Хәсәнов тигезлек урнаштыра.
49 минуттагы Ураллы Аркадий Аксенов алкасы боз хуҗаларын алга чыгара. Станислав Альшевский алкасы 2-2 исәбен урнаштыра. Овертайм һәм булитлар вакытында беркем дә бирешми. 9-нчы талпынышлар парыннан соң гына җиңүче билгеләнә. Бәхет хуҗаларга елмая. 3-2 нефтяник булитлар буенча калыша һәм матч нәтиҗәсе буенча 1 очко гына яулый. Чемпионатның беренче этабы җомга Курганда тәмамланачак. Вратари очень здорово сыграли. Потащили команды, моменты, спасали. Но реализация нас сегодня чуть-чуть подвела, особенно во втором периоде. Без бросков играли. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.